сәлем малайлар һәм кызлар. Сәлем, шаяннар. Җәмил, карале, сен хәзер ничә яшь? 12, тиздән 13, нигә сорыйсың? Булай гына. Ә син пешерә беләсеңме? Йомырка пешерә, бәрәңге кыздыра, берәр төрле ботка пешерә, кыяр помидордан салат ясый беләме алса? Ә менә безнең бүгенге кунагыбыз торт, бизе һәм башка татлы десертлар әзерләп сата. Һәм аңа нибары 13 яшь. Кит инде, булмас. Булмас деме, дөнья бу. Ә менә безнең бүгенге кунагыбыз 13 яшьлек яшь кондитер Эмиль Хафизуллин. Сәлам, Эмиль. Сәлам. Ой-ой, шоккат тордың син мине. Син шыннан да тортлар пешерә беләсеңме? Әйе, беләм, менә сезгә бүген тортны пешердем. Хәзер сиңа 13, ә ничә яшеннән пешерә башладың? Мин уже хәтерләмим, мин кечкенә вакыттан пешерә башладым. Ә рецептларның каян аласың? Үзең уйлап чыгарганнары бармы? Кечкенә вакыттан мин интернеттан рецептларны ала идем. Хәзер миңа апам бирә рецептларны, ул да пешерә тортларны. Әмма миндә бар бер рецептым медовый тортның, мин аны үзем уйлап чыгардым. Шәп, әміне иптәшләрің бу мавыгыңа ничек карый? Иптәшләрем анарга яхшы карый. Олар сиңа заказ бирәләрме? Була. Хәзер бит инде бик күпләр дөрес тукланырга тырышалар. Ә син тазартмый торган торт пешерә беләсеңме? Ике рәхәт бергә булмый, киләчәктә пешерермен. Ә заказларың күпме? Бәйрәмләрдә күп була. Ә заказны бүген бирсәм, кайчанга өлгертә аласың? Меренговый рулетны бүген кич белән или иртә белән пешерәм. Тортларны 2 көн алдан заказ бирергә кирәк. Карале, бүгенге көндә тортлар пешерүчеләр бик күп бит. Көндәшлектән курыкмыйсыңмы? Юк, курыкмыйм. Мин дә пешерәм, минем апам да пешерә. Синең Инстаграмдагы битендә еш кына кул белән баскан тыкмаш, ит бәлеше, пилмән шикелле ризыклар да күренә. Аларны син ясыйсыңмы, әллә әниеңме? Тыкмашны мин үзем ясыйм, пилмәнне әнием белән бергә ясыйбыз. Ә бик тәмле бәлешне әнием пешерә. Тортлар пешерүдән тыш тагын нәрсә белән кызыксынасың? Хоккей уйныйм Акбура командасында, мин анда нападающий. Алайса синең буш вакытың бөтенләй юктыр. Кай вакытта төнге 12-гә хәтлек мин пешерәм. Киләчәктә үзеңне кем булып күрәсең? Киләчәктә үземне шеф-повар итеп күрәм. Эмиль, кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә рәхмәт. Ә безнең тапшырулар дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Ой-яй, бик тәмлегә ашаган бу. Исәнмесез? Бүген без кишер тортын пешерәбез. Беренче салабыз кишерне. Хәзер салып җибәрәбез эш күкәйне. Салабыз грецкий орехны. Хәзер салабыз бөтен калган ингредиентларны. Бөтен ингредиентларны салгач, бутарга куябыз. Камырны салабыз формага. Хәзер куябыз духовкага 180 градуска 1 сәгать 15 минутка. Менә шундый бик тәмле торт бездә чыга. Ә крем рецептның һәм ингредиентларның күләмен сез таба аласыз безнең Инстаграмда. Шәйләрегез тәмле булсын.